Туган ягым Башкортстан Республикасы Нуриман районында туып үскәнмен. Мәктәпне тәмамлагач, Октябрьский музыка училищесында укыдым. Данлыклы укытучы Мусина Галия Закировнада укыдым. Җырга мәхәббәтем гаиләдән килә. Кичкенә чактан әнием өйрәтеп килде халык җырларына күбрәк. Әлеге вакытта да әнием җырлый һәм инде мин җырлаганда да өйрәтә. Вахапов исемендәге халыкара конкурсында катнашып, лауреат исемен лаек булдым. Һәм инде Рифат Фатахов белән килешү төзедек. Тырышмыйча булмый инде ул. Яңа җырлар өстендә үз өстемдә эшлим. Үземә бик зур таләп куям. Филармониядә узган концерт яңа исемнәр проекты белән узды. Һәм шушы концертта Лилия Байерс иҗат иткән җыр халык сүзләргә Мәдинәм Гөлкәем җырладым. Җырчы булу бик авыр хезмәт ул. Мин аны сайлаганмын. Һәм җырда җырлаганча үземнең юлым әле дип шушы юлдан тайпылмыйча гына барага тик алга. Сәхнәгә чыгасың, бөек шаһи сүзләре Станиславского. На сцену выходит не ради цветов, не ради славы, а есть такт, мера, чутье. Менә шушы кагыйдәләрне белергә кирәк. Бөек җырчылар, бөек кешеләр, алар Рашид Вахапов, Илхам Шакиров, Хайдар Бигичев, Альфия Авзалова, Фарида Кудашева. Алар минем өчен бик зур үрнәк. Алардан әле күп нәрсәгә дә өйрәнәсе. Минем репертуарда күбрәк халык җырлары һәм без үзебезнең җырларыбызны онытмаска тиешбез. Татар җырын үстерүгә Алла бирсә мин бар көчемне бирермен. Һәр нәрсә дә бит инде гаиләдән башлана. Халкыбызның моңнары, җырлары ул кичкенәдән, бала чактан ук күңелгә кергә тиеш. Һәм без үзебезнең халкыбызның сәнгатен онытмаска тиешбез. Шуннан инде әлбәттә концертларга да җәлеп итүләре бик җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Мин конкурста акча белән җиңеп чыккан хәлне күзәткәнем юк. Һәр вакытта үз тавышым белән, үз моңым белән акча белән җиңүне гомумән дөрес дип санамыйм. Бик еш утырам социаль шелтәләрендә һәм инде тамашачы белән аралашырга туры килә. Һәм яңалыкларны белергә кирәк бит тамашачыларга. Бүгенге көндә минем уйлавымча җырчылар бик күп чыннан да. Һәр җырчы үз тавышын, үз моңын тамашачыга җиткерергә тырыша бит инде. Тере тавыш белән җырлап тамашачыга җырның мәгънәсен таныштырып үтәргә тиеш бит инде. Һәм инде ул чын күңелдән чыгарга тиеш.